Мәскәүдә һәм Русиянең тагын берничә шәһәрендә журналист тикшерүче Анна Политковскаяны искә алдылар. Бүген аның үз өе каршында атып үтерелүенә 8 ел. Журналист эшләгән Новая газетага Политковская истәлегенә чәчәкләр китерелде. 2006 елда атып үтерелүе, аның Чечняда кеше хокукларының бозылуы һәм Русиядә коррупцияны тикшерүче мәкаләләр белән бәйле дип санала. Русиянең 200ләп һөнәр берлеге вәкилләре Иркутск шәһәрендә елына бер оештырыла торган йөрешкә чыкты. Йөрештә мәгариф, сәламәтлек саклау һәм агач эшкәртү сәнәгатеннән һөнәр берлекләре катнашты. Активистларның төп таләпләре минималь хезмәт хакын арттыру һәм эш хакларын инфляциягә карап күтәрү иде. Гыйрактагы Хит шәһәре 2 октябрь көнне Ислам дәүләте сугышчылары контроленә күчкәндә, Гыйрак хәрби һава көчләре һөҗүмендә һәлак булганнарга җеназа укылды. Шәһәр хастаханәсе 6 октябрь көнне бер гаиләнең 6 әгъзасы җирләнде дип хәбәр итте. Барлыгы табиблар сүзләренә караганда 15 кеше һәлак булган. Сербия башкаласы Белградта берничә мең студент мәгариф реформаларына каршы урам җыенына чыкты. Студентлар мәгариф министрлыгы каршына җыелып, шәһәр үзәгендәге урамнарны япты. Реформаларның берсе билгеләнгән вакыт эчендә имтихан бирә алмаганнарга штраф түләтү турында. Таҗикстан баш прокуратурасы бу атнада оппозиция планлаштырган хөкүмәткә каршы урам җыенына карата белдерү ясады. Әлеге белдерүдә үзләрен Төркем 24 дип атаган хәрәкәт хөкүмәтне бәреп төшерергә чакыра һәм тыелырга тиеш диелгән. Кичә Таҗикстанда социаль челтәрләрнең берсе дә ачылмады. Кулланучылар моны оппозициянең урам җыенын социаль челтәрләр аша оештыру аркасында булырга мөмкин дип саный.